Hayırlı ki siz Müslüm televizyon tapşıların qoraysiz жаңалықлар шығарылышы белән студияда мин Римма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Кичә мөселман дөньясы зурлап Рамазан гаетен бәйрәм итте. Мөслимдә гает җәмигъ мәчетендә үтте. Дин кардәшләребез гаиләләре белән иртәнге сәгатьләрдән үк Аллаһ йортына агылды. Өлкәннәр арасында балаларның, хәтта кичкенә сабыйларның да булуы нур өстенә нур иде. Бәйрәмнән Әлфинур Нигъманова репортажы. Ризыкның кадерен белергә, начар гамәлләрдән тыелырга өйрәткән, сабырлык, шәфкатьлелек сифатларын тәрбияләгән Рамазан ае үтеп тә китте. Җәмигъ мәчетендә Муса хәзрәтнең вагызын тыңлаганнан соң мөселманнар ил көннәребезгә, җирлегебезгә иминлек һәм бәрәкәт теләп дуга кылды. Мөслим районы имам мөхтәсибе Расих хәзрәт Каюмов мөхтәсибәт һәм районның аксакаллар шурасы исеменнән Рамазан гаете белән котлады. Татарстан Җумһурияте мөселманнары диния нәзарәте рәисе Камил хәзрәт Сәмигуллинның тәбрикләүләрен җиткерде. Район башлыгы Рамил Муллин бәйрәм белән котлап Рамазан аенда алган дәресләребезнең дәвамлы булуын теләде. Бәйрәм котлауларын ирештерде. Аллаһ бәрәкәт мөмкинлек бирде ураза тотарга. Мөмкинлек бирде намаз укырга, мөмкинлек бирде вагаз кылырга, мөмкинлек бирде үзенең күрсәткән юлын изгәнчегә. Шуңа күрә без әлбәттә рәхмәтле булырга тиеш. Шушы Рамазан аенда алган дәресләрне ел дәврендә без инде саклап иманыбызны ныгытырга бәсәр булыр. Вакыт кергәч, мөселманнар тыгыз сафларга басып гаит намазы укыды. Бәйрәм рухы гаиләләргә, йортларга таралды. Кичә инде шушы кунакны озаттык. Аллаһ Тәгалә инде киләсе елларга кадәр дә безне һәрберебезне дә исән имин кылып, шушы Рамазаннарны бергәләп үткәрергә насыйп әйләсә инде. Тагын бер мәртәбә тәбриклим. Бәйрәмгә килүчеләргә мәчет янында чәй табаны әзерләнгән иде. Шунда ук балаларга бәйрәм күчтәнәше тутырылган пакетлар белән сәүдә дә оештырылды. Иң изге аебыз бик әйбәт үтте. Моны шулкатлы күңелле булды. Тарафтарда йөрдек. Дальше больше менә шундый ниләр шулак күбрәк булсын иде менә инде. Шулар кешеләр күбрәк йөрсен иде. Бик күп инде безнең эшмәкәрләребез бик нык ярдәм иттеләр менә бәйрәм. Инде шушы көнне бәйрәм үткәрәбез балалар, олылар белән. Чөнки балалар инде үзләренең әти-әниләрен җитәкләп киләчәкләр. Аннары соң инде килеп фитр садакаларына без пакетлар ясадык. Һәм пакетларны без кичә генә үк өләшеп чыктык. Бүген салынган фитр садакаларын инде без мохтаҗларга акчалата бирергә дип ниятләп торабыз. Илә намазыннан соң җәмигъ мәчете янындагы стадионда төрле ярышлар, бәйгеләр оештырылды. Шарага балалар, әти-әниләре, әби-бабалары белән бергәләп килде. Сабыйлар ихлас күңелдән Коръән аятлары укыды. Бәйрәмдә балалар бушка татлы мамык белән сыйланды. Рәхәтләнеп батутта сикерде, картинакта йөрде. Төз ату буенча осталыкларын сынаучылар да шактый булды. Бәйгеләрдә, спорт уеннарында катнашучыларга бүләкләр дә мулдан әзерләнгән иде. Бәйрәмнән балалар да, әти-әниләр дә яхшы кәеф белән таралды. Ураза айлар үтеп китте. Мин махсус менә шушы бәйрәм өчен генә кайттым. Кичә Казанда, мин Казанда укыйм. Һәм бик матур гына үтеп китте. Шунда интересный бәйрәм әзерләгәннәр. Рәхмәт барысына да. Кичке сәгать 9-да исә мөслимлеләр кабат стадионга җыелды. Анда Рамазан гаете уңаеннан бәйрәм салюты аттырылды. Әлфинур Нигъманова, Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Беренче көнне Марый Бүләр авылында Марый халкының республика күләм Симык бәйрәме үтте. Республика күләмендә бәйрәм 24нче тапкыр уздырылды. Симыкка Татарстаннан һәм күрше төбәкләрдән бик күп кунаклар, иҗат коллективлары килде. Симыкта катнашучыларны Мөслим районы башлыгы Рамил Муллин, Татарстан Республикасы Президенты департаментының милли сәясәтне реализациялы бүлеге идарә начальнигы Данил Махмутов, Мәдәният министры урынбасары Дамир Натфуллин, Татарстан халыклары дуслыгы йорты директоры, Татарстан Республикасы Дәүләт советы депутаты Ирек Шәрипов, Татарстан халыклары ассамблеясы советының башкарма комитеты җитәкчесе Николай Владимиров, Татарстанның Марыйлар җәмгыяте җитәкчесе Олег Третьяков сәламләде. Уважаемые марийцы, очень рад вас всех приветствовать на нашей гостеприимной муслимской земле, по милости Всевышнего, на красивой земле деревни Марий Буляр, на этом традиционном ежегодно проходящем празднике Симык. От всей души хочу пожелать всем здоровья и счастья,
что вот то единство, которое воплощает в этом параде, в этом празднике, ежегодно проводимом этом мероприятии, сохранило вас как народ, который имеет свои традиции, обычаи, историю. Соңгы елларда Муслим районында бу милли бәйрәмнәрне оештыру, үткәрү буенча зур тәҗрибә тупланды. Һәр район үз өстенә алып бу дәрәҗәдә уздыра алмый. Мин бүген шатланам Муслим районы эчендә, Марый халкы эчендә. Шулай кадерләп кунак алып, аны зурлап уздыра алуыгыз өчен. Сыймык бәйрәме флагын Марибүләр авылыннан Миңниян Димиева, районда яшәүче мариларның милли мәдәни автономиясе иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Әнисә Изибаева һәм Марибүләр мәктәбенең алдынгы укучысы күтәрде. Килгән кунаклар парад белән мәйдан түренә узды. Иң беренче булып әгерҗәләр үтте. Ирек Шарипов Поляркас фольклор ансамбле 30 мең сумлык сертификат тапшырды. Район мәдәният йорты балетмейстеры Индира Тимкина мәдәният өлкәсендәге нәтиҗәле хезмәте өчен Татарстан Республикасы мәдәният министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Бәйрәмдә 2 сәхнә эшләде. Беренчесендә килгән кунаклар җылы теләкләрен җиткерсә, икенче сәхнәдә Марый гүзәле һәм Марый батыры, Марый Патыр бәйгесе узды. Бәйгеләрдә 9 кыз һәм 8 егет катнашты. Егет кызлар Кукмара, Әгерҗе, Арша, Мөслим, Актаныш районнарыннан һәм Яршаллы, Казан, Мамадыш, Менделеевск шәһәрләреннән килгән иде. Төрле бәйгеләрдә көч сынашканнан соң Марый гүзәл исеме Кукмара районыннан Ангелина Ирбулдинага бирелде. Марый батыр исемен Яршаллыдан Алексей Субаев алды. Первый раз в этом конкурсе я участвовала в 2015 году. У меня было много баллов, я шла на первое место. Но так как я по возрасту не проходила, мне не дали это место. А в этом году я уже уверенно шла на победу. Но я не ожидал, но готовился сильно, да. Я думал, здесь будет еще посильнее люди, но оказалось, я первый. Мне понравился, мне каждый марийский праздник нравится. Я с удовольствием принимаю участие в любом празднике. Балалар өчен айрым уен мәйданчыгы эшләде. Өлкәннәр дә сынатмады. Теләгән һәркем уеннарда катнашып, җырлап, биеп күңел ачты. Мөслимнең Туган як музее кул эшләре күргәзмәсен тәкъдим итте. Төрле уен коралларында уйнау буенча мастер-класслар да үткәрелде. Кул эшләнмәләрен сату күргәзмәсе оештырылган иде. Кул эшләрен ясау буенча мастер-класслар да күрсәтелде. Кунакларны Михайловка авылының Рябинушка рус фольклор ансамбле, Яңа Усыдан Усыккай булары Крешин фольклор ансамбле да сәламләде һәм милли ризыкларын тәкъдим итте, сәүдәгәрләде. Забыли свой язык, свою нацию, уважали друг друга, самое главное. Дети, внуки, продолжение наследственной. Праздников было много очень. Самое главное. Чтобы было, да. Поколение, да. Вот это желаем. Беренче бөтен Марий халкын һәм килгән кунакларны шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Бөтенсенә дә сәламәтлек, гаилә бәхете һәм тыныч тормыш телим. Бәйрәм бик югары дәрәҗәдә оештырылган. Монда без 10 ел элек булган идек инде. Шул ук урында бик матур, искиткеч матур урын. Бойларыннан үтә килдек монда. Шундый ямле. Иртә белән яңгыр куркытса да менә килеп җиткәч болытлар кашып беттеләр. Бик күңелле бәйрәм итәбез. Шопкасы да менә бик матур булды. Бик әйбәт әзерләгәннәр. Каршы алдылар матур тоже авылда. Рәхмәт шулай Марий халкын хөрмәт иткәннәренә. Үзебезнең главага, президентка, шул илләр тыныч булсын, исән сау, сәламәт булып яшәргә ясын барыбызга да. Бәйрәм нык ошый, нык күңелле.
барсы да шундай матур кийингенler, шундай көңіллілер. Бүгін шундай зур бәйрем, мен Ирактан ук келдім, Бүгілмеден ук келдім, шу хатлык сағынып қойттым шу ауылны. Бик матур, шу хатлык көңіллі, бик зур рәхмәт ұйыштырушыларға. Бик сүйініш, бик сүйкімлі. Нинди матур күн, нишәмә кеше жиылган. Бүтүнүсү хөрмәт итеп, Мари бәйрәменә шушында килделәр. Мин дә шул ишетеп, шушында килдем. Мин бик шат, мин бик рәхмәтле безнең хуҗаларыбызга, что алар шушындай бәйрәмне поддерживать итәләр, зурайталар. Конечно, это очень благородное дело. Спасибо всем. Әби бабаларыбыздан килгән йолаларны, биюләрне, җырларны саклап яшәгәндә генә безнең милләтебез, үзенчәлегебез сакланып калачак. Шуңа күрә шундый милли бәйрәмнәр кирәк барыбызга да, мариларга да, керәшенгә дә, урысларга да һәм әлбәттә татарларга да. Менә узакламый тиздән Сабан туйлары җитә. Үзебезнең Петров бәйрәмнәре җитә. Менә аларны да шушлай симек шикелле матур иттереп, исән-сау гына булып үткәреп җибәрергә ясын. Мари халкына матур гына тормыш телибез киләчәктә. Бүгенге көн кебек. Рәхмәт. Уен көлке җыр бию төгәлләнгәннән соң Сыймык байрагы тантаналы төстә киләсе елда бәйрәм узачак Менделеевск шәһәренә тапшырылды. Байракны район мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салгышанов һәм Әнисә Изебаева тапшырды. Барлык коллективлар һәм килгән кунаклар бәйрәмне традицион хоровод, әйлән-бәйлән белән төгәлләде. Кунакларга татар халкының милли ризыгы чәкчәк һәм катнашучы дипломнары, истәлек бүләкләре тапшырылды. Бәйрәм төгәлләнгәч тә кунаклар көн дәвамында алган фикерләре белән уртаклаштылар. Мөслимебезгә килгән кунаклар матур хис кичерешләр белән юлга кузгалды. Фәридә Гантинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Районда төрле дәрәҗәдә чаралар үтә. Бу көннәрдә Мөслимдә халыкара Land Art фестивале бара. Сәнгатьнең Land Art юнәлешен, табигатьтә табигый материаллардан арт объектлар ясауны үз итүчеләр кояшлы ыкъял зонасында осталыкларын күрсәтә. Теманы Мөнира Арсланова дәвам итә. Мөслим төрле дәрәҗәдәге чаралар үткәрү мәйданчыгына әверелде, диде район башлыгы Рамил Муллин халыкара Land Art фестивален ачу тантанасында. Мөслимебездә шушы дөнья күләм үткәрелә торган фестивальләрне, дөнья күләм үткәрелә торган чараларны үткәрәбез дип беребезне баша килмәгә. Ниһаять Аллага шөкер, бүген инде Мөслимебезнең нинди генә төбәктән Россия төбәкләре булсын, дөнья күләм төбәкләре белән әле бүген 3нче көн генә безнең Барселонаның архитекторы белән Агахан премиясының представительләре килеп китте. Алар бик шаккатып киттеләр. Инде чыннан да бүген нинди генә дәрәҗәдә кунакларны чакырсак та Мөслимебез, авылларыбызны бүген инде горур исем белән без Мөслимнәр дип шушыны күрсәтер мөмкинлек. Фестивальдә Россиянең төрле шәһәрләреннән, Испания, Италия һәм Казакъстаннан 40-тан артык рәссам һәм дизайнер катнаша. Арт объектлар ясау өчен тимердән эшләнмәләр, кирәк кадәрле тал ботаклары әзерләнде. Кояшлы ыкъял зонасында фестивальдә катнашучылар иҗат иткән гөмбәләр үсеп чыгачак. Тарих ырчыга әйләнеп торачак. Башка кызыклы әйберләр барлыкка киләчәк. Мин Казаннан килдем монда Land Art фестивальдә катнашырга. Бу минем инде икенче Land Art фестивалем, беренче бер ел элек Сочида катнашканым шундый ук фестивальдә. Без монда минем ассистент белән Лилия белән, ул да Казаннан килгән, монда да бер кызык эш эшлибез. Эшнең исеме Веретено история. Иҗади фикерләүче яшь дизайнерлар байтак бәйгеләрдә катнашып зур тәҗрибә туплаган. Аларның хыялы тудырган үзенчәлекле әсәрләр зур чараны кабул иткән кунакчыл мөслимләргә бүләк буларак яр буен бизәячәк. Я из Чебоксар. Мне очень нравится направление Land Art. Я первый раз участвовала в Жигулевских горах, потом был Новосибирск и сейчас в Муслимово. Будем создавать белые грибы. Фестивальнең игәнәчеләре дә саллы. Агромастер компаниясе, Мәллә нефть, Август Мөслим чаллы икмәге, Тимерче, Экомилк, Граф Плюс җәмгыятьләре Чайка фермер хуҗалыгы халыкара бәйгене оештыруга лаеклы өлеш керттеләр. Интернетта Land Art фестиваленең сайты эшли. Фестиваль барышында үзеңә ошаган эш өчен тавыш бирергә була. Тавыш бирү 3 июньдә башланып 8 июньдә тәмамлана. Фестивальнең йомгаклау тантанасында халык тавыш бирү нәтиҗәләре дә игълан ителәчәк. Һәр эшнең фотосурәте Instagram шелтәрендә районның рәсми сайтында һәм масса күләм мәдәни һәм спорт чаралары дирекциясе сайтында урнаштырылачак. Бу көнне районда игълан ителгән рухи әхлакый үсеш елы кысаларында агач утырту акциясе дә үтте. Кояшлы ыкның гаилә аланы берничә дистә агач белән тулыланды. Land Art фестивалендә катнашучылар да табигатьне саклауга үз өлешләрен кертеп, яр буена тал үсентеләре утырттылар.
Мунира Арсланова, Динар Нурыттинов, Муслим телевидениесі. Ландарт фестиваль кысаларында кеше ит ризыклары фестивалі узды. Фестивальда катнашучылар иттен әзерләнгән ризыкларына ауыз итте. Соңыннан пешекчеләр арасында Муслим районы шеф-повары билгеләнде. Росреестрның Татарстан Республикасы буенча идарәсе ветераннар 2 айлыгы социаль акциясы үткәрә. Акция Бөек Ватан сугышында җиңүнең 74 еллык уңаеннан оештырылган. Социаль акция 22 июньдә төгәлләнә. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Ветераннар 2 айлык кысаларында дәүләт кадастры исәбе һәм ветераннарның күчемсез милек объектларына булган хокукларын дәүләт теркәве 3 көн дәвам итәчәк. Социаль акция Бөек Ватан сугышы инвалидларына һәм ветераннарына, шулай ук аларга тиңләштерелгән затларга, Ленинградны саклаган өчен медале белән бүләкләнүчеләргә һәм тылда эшләгән блокадалы Ленинградта яшәүче билгесе белән бүләкләнүчеләргә, Бөек Ватан сугышы инвалидларының һәм анда катнашучыларның тыл хатыннарына һәм концлагерда булганнарның балаларына кагыла. Җиңүнең 74 еллыгы уңаеннан Татарстан Республикасы Росреестр идарәсе ветераннар 2 айлык үткәрә. Бу 2 айлык кысаларында Бөек Ватан сугышы ветераннары, тыл ветераннары, Ленинград блокадасында катнашучылар кыска вакытта 3 көн эчендә үз милекләрен теркәргә һәм кадастр исәбенә куя алачаклар. Росреестрның дәүләт хезмәтләрен алу өчен күп функциялы үзәккә мөрәҗәгать итәргә яисә документларны Росреестр дәүләт хезмәтләре порталы аша электрон рәвештә тапшырырга кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Нурыттинов, Муслим телевидениесе. Егетләрне хәрби хезмәткә әзерләү максатында ел сайын өйрәнүләр оештырыла. Хәрби өйрәнүләрдә егетләр үзләрен хәрби хезмәт шартларында сынап карый. Булачак солдатларның хәрби өйрәнүләрен Диләрә Хрисанова күреп кайтты. Муслим гимназиясе базасында район мәктәпләренең 10-нчы сыйныфын тәмамлаган егетләрнең хәрби хезмәткә әзерлеге үтте. Анда 30дан артык егет катнашты. 3 көн дәвамында алар хәрби әзерлек күнекмәләре алдылар. Егетләр строй әзерлеге, автоматны сүтеп җыю, йөгерү, җирдән кулда күтәрелү кебек ярышларда көч сынашты. Төрле спорт бәйгеләре дә үткәрелде. Булачак солдатлар беренче ярдәм күрсәтү күнекмәләренә дә өйрәнде. Гимназия спорт залында поход шартларында яшәү аларны хәрби хезмәткә якынайтты кебек. Мәктәбеннән Biz 28-нән 30-на кадәр сборларда булдык. Бу сборлар безгә бик нык ошады. Без монда бик күп киләчәктә хәрби хезмәттә кирәк буласы навыкларга өйрәндек, үзебезне дисциплинировать иттек. Мин бу ярышларның бөтен җиңеп чыктым, беренче урын алдым. Гимназия базасында 28 майдан башлап 3 көн дәверендә 10-нчы класслар Муслим районы мәктәбенең үзләрен военный подготовка буенча сборлар үттеләр. Монда инде җегетләр азы өйрәнделәр практически хәрби хезмәтнең именно распорядок дня, боевой подготовка буенча, строевой подготовка бик яхшы нәтиҗәләргә ирештеләр. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Демидов аеруча яхшы нәтиҗәләр күрсәткән яшьләргә мәгариф идарәсенең мактау грамоталарын тапшырды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Тагын бер уку елы төгәлләнде. Уку дәверендә барлык фәннәрдән дә бишлегә өлгерүчеләр кызыл көләмнән узды. Отличниклар парадында катнашучыларны район башлыгы Рамил Муллин сәламләде. Бәйрәмне балалар бакчаларына йөрүче сабыйлар, әти-әниләр һәм халык тамаша кылды. Үзәк мәйданга көчле алкышлар астында аяк атлаган 160 уку алдынгысының йөзендә кояш балкый. Парадны Муслим урта мәктәбенең Муслим йолдызы 2017, ел укучысы 2019 титуллары иясе Зилә Биккинина җитәкләде. 5 оныгым бар. Аларның өчесе укый. Алар уңышка ирешкәннәр, алдынгы булганнар. Мин аларга киләчәктә дә уңышлар телим, сәламәтлек. Тантанада район үзәгендәге бакчаларының чыгарылыш төркеме балалары да катнашты. Алар җирлегебезнең табигатен, үсемлекләр һәм хайваннар дөньясын, күренекле шәхесләрен яхшы белүләрен күрсәтте. Бүген минем өчен моңсуда шатлыклы да көн. Моңсу чөнки минем балам балалар бакчасы белән хушлашты, тәрбиячеләр белән хушлашты. Шатлыклы чөнки беренче класска бара минем балам. Аның юлына ак җәймәләр, бишле билгеләрне генә укысын. Бу ел инде төпчегебез беренче сыйныфка укырга керә. Бу дулкынлану хисләрен без кабат кичерәбез, сөенәбез. Гимназиягә укырга керәбез һәм төпле белем алырбыз дип ышанабыз.
Мөселманнарның рухи әхлакый үсеш елы кысаларында булдырылган кагыйдәләрен бакча сабыйлары да бик яхшы үзләштергән. Мөслим ишкыннары проектының беренче өлешен уңышлы тәмамлаган балалар мөселманнар кагыйдәләрен санаганнан соң Рамил Муллин балаларны Мөслим ишкыннары исемле беренче дәрәҗә томга белән бүләкләде. Балалар бакчаларыннан 210 сабыйның күкрәкләрендә балкыган ишкыннар кояш нурлары астында тагын да ныграк балкыды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Ғажайып бала конкурсы жерлегебездә беренче тапкыр уздырылды. Конкурста мәктәп укучылары, балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр үзләренең сәләтләрен күрсәтте. Узган атнада җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы булды. Гимназия базасында Ғажайып бала конкурсының финалы узды. Онда балалар бакчаларында, мәктәпләрдә узган турларда җиңү яулаган балалар көч сынашты. Финалда Миләшкәй балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр комыр эшләренә оста икәнлекләрен күрсәтте. 11 яшьлек Илдус Фазлыев тәҗрибәле укытучы белән ярыша автомат җыйды. Ул укытучысын узып 26 секунд эчендә автоматны җыя алды. Мин бүген лучше всех диелгән бәйрәмдә автомат җыйдым. Мин үземә рекорд куйдым 26 секунд. Мине һәм Динар абый өйрәтте автомат җыярга. Яшьлек Камил Сәфәргалин математика фәнен су кебек эчүен күрсәтте. Шулай ук балалар арасында җыр биюгә осталыкларын күрсәтүчеләр, фокусчылар да бар иде. Бәйгедә катнашучы балаларга истәлекле бүләкләр, медальләр һәм грамоталар тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада балалар бакчаларында да чыгарылыш кичәләре гөрләде. Кояшкай балалар бакчасы бәйрәмне мизгел яшьләр үзәгендә үткәрде. Балалар җырлап биеп, сәләтләрен күрсәтте, нәниләрнең мәктәпкә әзерлегендә бәяләнде. Әти-әниләр һәм тәрбиячеләр аларны бүләкләргә күмде. Беренче июнь халыкара балалар көне җирлегебездә зурлап билгеләп үтелде. Балалар Курай паркында бәйрәм итте. Төрле уеннар, бәйге ярышлар белән үрелеп барган чара һәркемнең күңеленә хуш килде. Толырак Фәрида Гайнетдинова. Бәйрәм башланган шук инде Курай паркы балаларның шат авазларына күмелде. Әти-әниләр исә балаларның уеннарын күзәтеп, көннең матурлыгына сокланып, үзара аралашып утыралар. Бәйрәмдә катнашучыларны муниципаль район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов сәламләде. Кадерле балалар, сезгә телисе килә. Уңышлар һәр вакытта да сездә көләч йөзле, матур булып калыгыз. Бүгенгедәй күңелләрегез шат күңелле булсын. Әтиләрегез, әниләрегез һәр вакытта кырда булсын. Инде siz okugan мәктәпләр, siz okugan садиклар, siz okugan мәшһүр, siz йөргән парклар һәр вакытта мәшһүр гөрләп торсыннар. Балалар белән, әти-әниләр белән булып торсыннар. Бәйрәм барышында парк территориясында балалар өчен төрле уен майданчыклары эшләде. Бәйрәмне үткәрүдә мизгел яшьләр үзәгенә район опека һәм попечительләр, Маяк халыкка социаль ярдәм күрсәтү, район гражданлык һәлакәтләре теркәү бүлекләре, мәктәптән тыш эшләр үзәге, үзәкләштерелгән китапханә һәм туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре дә ярдәм итте. Бергә булганда зур җиңүләргә ирешеп була, бергә булган мероприятиеләр алар бик масштабны, бик күңелле үтәләр. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Һәм инде бүгенге бәйрәм балаларга һәм әти-әниләргә бик ошар дип өмет итәбез. Кичәдә балалар өчен кызыклы мероприятиеләр оештырып, алар белән катнашабыз, алар белән карточкага төшәбез, балаларның күңелен ачабыз. Бәйрәм, үзегезгә дә бәйрәм ошыймы? Бик нык ошый. Шундый күңелле, үзең дә үзең баласыман хис итәсең, алар белән сөйнәсең, йөгерәсең, көлешәсең. Бүген балаларны яклау көне минем өчен бик мөһим көн. Хәзерге тормышта аеруча балаларны якларга кирәк, аларны сакларга. Алар безнең киләчәгебез. Без волонтерлар һәм без шушындай костюмнар киеп, балаларга уен уйный, балалар белән уеннар уйныйбыз, төрле мероприятиеләр үткәрәбез. Хәзер менә балалар белән фотосессиялар бара. Без төрле уеннар уйнаганга күрә безне балалар бик нык ярата. Балалар сәнгать мәктәбе укучылары тамашачыларга мотор концерт программасы тәкъдим иттеләр. Бу көнне бәйрәмгә килгән балалар төрле уеннарда катнаштылар, бәйгеләрдә көч сынаштылар. Балалар өчен төрле аттракционнар һәм сату нукталары да соңга кадәр эшләде. Бәйрәмгә килгән балалар һәм әти-әниләр бу көнне күңелле ял иттеләр. Фәрида Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Абзалова сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.
Выпиши не менее 3 изданий Татмедиа и участвуй в розыгрыше призов. Отправь копии квитанций на почту и не забудь указать телефон. Читай и выигрывай. Газиз дин кардәшләр. Милләтебез ислам динен кабул иткән мәшһүр шәһре Болгар дөньяга сибелгән халкыбызны кабат изге Болгар җыенына чакыра. Дөнья мәшәкатьләреннән арынып, милли бердәмлекне тоеп, изге җирдән көч-куәт алып, рухыбызны ныгытып кайтыйк. Бәйрәм чаралары 15 июнь көнне иртәнге 9 сәгать 30 минутта башлана. Болгар җире сезне көтә. Татарстанда 7-нче ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время, безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Вы от кого? Я от дяди. Вас предупредили? О чем? О конспирации. Конечно. Я бы хотела снять у вас квартиру. Мы не говорим «квартира», мы говорим о тете. Хватит конспираций. Станьте самозанятым. Работайте легально. Зарегистрируйтесь в приложении «Мой налог» и платите налог по минимальной ставке. 4 или 6%. Наша жизнь не стоит на месте, заставляя двигаться только вперед. Но цена одной ошибки может быть очень высока, если вовремя не сбавить обороты. Yaşağımda var dünyanı jinger sımman idim sınavlarda Gülsün atmış ağına kildim Tınlamış etken kengashlarni Min xota qildim Narkotikning hazır kuchsiz bir quli bo'ldim Tizlendim jonsuz kuchsiz kelish Yilmayuv sundi menim tira-yunim Qo'rqinish tishqonim og'usur ishig'a olmim shu qorong'idan qutqarig'iz bu og'udan. В нашей жизни есть традиции и их символы. Одни символы дарят нам ощущение чуда, другие показывают нашу любовь, а некоторые помогают не забыть. Долгое время красная гвоздика была символом памяти об ушедших от нас ветеранах. А сегодня значок «Красная гвоздика» становится еще и способом помощи ветеранам, живущим среди нас.